Узган очрашуда без сезнең белән үлем турында хәбәр итүче, шундый раст килүче төшләр турында һәм бура турында сөйләшкән идек. Әле үлемне хәбәр итүче төшләрнең алар хайран, төрле якларда төрле әйберне, төрле нәрсәләрне үлемгә юрыйлар. Менә шуларның тагын берсе, ул да булса йортның матчасы, әгәр дә төштә сынганын күрүләре, шулай ук үлемгә юрала. Һәм мич җимерелүе дә, төшеңдә күрәсең икән мичнең җимерелгәнен, моны да үлемгә юрыйлар. Һәм әле теләсә нинди үлемгә түгел, бу вакытта шушы йортның хуҗасының үлүенә. Күп очракта инде ир-атның үлүенә юрыйлар. Хатын-кыз да булырга мөмкин, ләкин күп очракта ир-ат. Менә бу турыда ишеткәнегез бармы? Һәм тагын нинди нәрсә төштә күрү шулай ук үлемгә юрала сезнең якларда? Безгә бу турыда язып җибәрегез.